Қазанның сүт жетіштіруші бұл ұйышмасында іш қойнайым. Сырны сауытларға тутырып пресс астына қоялар, береді әзір продукция сақлана, әмінданы тегіз кесеклерге бөліп қапларға тутыралар. Открываем и готовый продукт. Бұл әлі 6 ел элек кіне ашылған ұйышма. 50-ден артық тір сыр жетіштірелер. Айына 4500 тонна. Барлық жайланмалары Российнікі шуңа шәнліклеріне біздің елге қарата кіртілген санкциялар йығынты ясамаған. Кіші һәм урта эшмәкәрлек корпорациясы белгечләре белән очрашуда аларны башка мәсьәлә кызыксындыра. Очень много ценной информации, которая там встречается. Можно задать любой вопрос. Федераль белгечләр белән очрашулардан һәрчак күп төрле файдалы мәгълүмат алып кайтам. Кызыксындырган сорауларга җавап алып була. Безне цифрлы платформа мөмкинлекләре борчый. Анда аризаны тиз генә бирү һәм җавапны да шулай тиз генә алу өчен нишләргә кирәклеген сорадым. Кызганыч әлегә катлаулырак, ниндидер яңа ярдәм чаралары турында социаль челтәрләрдән генә күреп беләбез. В понедельник займемся, обязательно вернемся, расскажем, чтобы не было согласия. Так не должно быть. В этом смысл цифровизации, чтобы было все удобно и понятно, а не пропустить заявочную кампанию. Кіші һәм урта эшмәкәрлек предприятиесе тәкъдим итә торган ярдәм чараларының берсе түбән проценттан кредит алу мөмкинлеге. Сыр җитештерә торган әлеге оешма бу мөмкинлектән файдаланган инде. Алар шимал, ягъни сөт сатып алу өчен инде 2 тапкыр кредит алган һәм гаризаны тагын бер язырга җыйналар. С банками работать очень сложно. Фәрит Сафинда эшмәкәр шул ук вакытта Татарстанның кече һәм урта эшмәкәрләр берлеге совет рәисе. Аны сатып алучылар эквайринг юлы белән акча түләгән вакытта банкларның комиссиясе зур булуы борчый. Ул сумма эшмәкәрдән тотылып калына ди. Клиент түли, аның кайгысы бүтәндә юк. Банк шул түләүдән үзенә процентлар алып кала. Шуңа күрә күп эшмәкәрләр ул сорауны күптән бирәләр, чөнки алар өчен ул значение зур. Ул 3% күп инде улмы? 3% бик күп ул. Думаю, что проблема она понятная. Ну, то есть здесь нет слышим мы. Ну, давайте уточним. То есть я сейчас сходу не готов прокомментировать про эквайринг. То, что мы зафиксировали, там, обязательно вернемся в свою позицию. Обязательно вам расскажем. Кече һәм урта эшмәкәрлек корпорациясе вәкилләре белән очрашуга дистәләгән эшмәкәр килгән иде. Күбесен кредит мәсьәләсе борчый. В первую очередь с кредитами. И даже госбанки, они... Беренче чиратта кредитлар кызыксындыра, хәтта дәүләт банкларда эшмәкәрләр белән элемтәгә авыр бара. Гаризаны кире боралар яки проблемалы очракларда хәлне ачыклап тормыйча гына батыралар. На текущий момент самый основной вопрос, который... Хәзер төп сорау әйләнештәге акчалар һәм финанслау. Бүген кредит алу өчен процентлар бик югары. Алар бизнес керемнәренә туры килми. Әйтик, кибеттә товар запасы 10 миллион сумлык булырга тиеш. Азрак булса сатып алучы сайлау мөмкинлеге юк дия. Сайлау мөмкинлеге өчен акча кирәк. Шул ук вакытта Татарстанның икътисад министрлыгында хәбәр итүләренчә, быел гына республика эшмәкәрләренә 41 миллиард сумлык ярдәм күрсәтелгән. 18 миллиарды ил күләм гарантия системасы аша. Аны Россиянең кече һәм урта эшмәкәрлек корпорациясе тәкъдим итә. Работе цифровой платформы МСП-РФ, поскольку это действительно то место. Кече һәм урта эшмәкәрлекнең цифрлы платформасы бар. Анда федераль һәм төбәк дәрәҗәсендәге барлык ярдәм чаралары турында мәгълүмат урнаштырылган. Сезнең эшмәкәрләр актив сораулары күпләр өчен кызыклы булган мәсьәләләр хакында. Корпорация бизнес кредит ала алсын өчен гарантия бирә һәм поручитель булып тора. Заказчылар табып бирүдә товарның кибет киштәләренә барып җитүенә булыша. Татарстан эшмәкәрләренә ярдәмнәре тигән инде. В целом, сравнивать с аналогичным периодом прошлого года у нас... Узган ел белән чагыштырганда ярты елда эшмәкәрләр саны 3% артты. Динамика уңай. Әлбәттә, санкцияләр икътисадка йогынты ясамый калмый. Димәк, эш өчен кайбер кыенлыклар булырга мөмкин. Шуңа республикада оператив штаб эшли. Без атна сайын республикадагы вазгыятьне күзәтеп торабыз. Очрашуда шулай ук товар сату базарын киңәйтү, эшмәкәрләрне судта яклау, аларның социаль проектларын тормышка ашырырга ярдәм итү юллары турында да сөйләштеләр. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.